Гашыклар көнендә театр турында сөйләшмәсәк дөрес булмас иде, ләкин тыйнаклык хисен дә югалтмаска кирәк. Бүген бездә кунакта Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының яшь артисты Илнур Закиров. Ни өчен? Чөнки күптән түгел генә Галискар Камал... Нәрсә бу? Албатыгыз моны, театр куйыгыз. Театрны куй. О, рәхмәт. Ни өчен дигәндә, чөнки күптән түгел генә Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Һиндстанда булып кайтты. Шул уңайдан без кунакка театрның яшь артисты Илнур Закировны чакырдык. Илнур, сәлам. Сәлам, Алмаз. Әйткәнеңчә, әле без күптән түгел генә 1-2 көнлек кенә Һиндстаннан кайтып төштек. Һиндстанда без булдык 20-нче Бхарат Махатсау исемендәге Азияның иң зур фестивальләренең берсендә. Бу Камал театры өчен, Татар дәүләт академия театры өчен беренче мәртәбә мондый вакыйга, мондый зур вакыйга Колумбиядә булган бар, Англиядә булган бар, Кытайда булган бар, кайда гына булган юк, ләкин Һиндстанга Татарстанның театрын барып җиткән юк иде. Барып җиткәне юк иде. Гомумән, без Россиядә бердән-бер театр булдык ул фестивальдә. Дөрес әйтәсең, Татар театрының әле Һиндстанда бер тапкырда менә тарихта бер тапкырда булганы юк икән. Без беренчеләрдән булып юл салдык дип әйтсәң. Яшь драматург язучыларның берсе Сөмбел Гафаровның Килмешәк спектакль Фәрит Бикшәндәев куелышында, әлбәттә, әлеге спектакльнең тарихында Ватанга мәхәббәттә бар, әсирлек калуда, чит илдә татар булып яшәү темасы да бар, нинди темалар гына ачылмый. Менә Һиндстан тамашачысына әлеге тема күңелләренә хуш килде микән? Ничек кабул иттеләр безнең татар телендә уйнаган спектакльне? Беренче әйтеп китәсем килә, әлеге фестивальне алар ничек итеп бүлгәннәр. Бер генә шәһәрдә бармы әлеге фестиваль? Беренче без уйнадык Дахли шәһәрендә, Дели дип әйтик инде. Аннан соң Варанаси шәһәренә без очтык, внутренний рейс буенча инде. Һәм дөресен генә әйткәндә, безнең тамашачы белән менә алар Делидә, менә Варанасида караган тамашачы белән безнең тамашачы арасында аерма юк диярлек. Чөнки менә без ияләшкән бит инде, татарча уйныйбыз, татарча фикер йөртәбез, безнең тамашачы да татарча карый, татарча фикер йөртә, безнең белән бергә көлә, безнең белән бергә елый дигәндәй. Анда да нокта шундый ситуация булды дип әйтим инде. Чөнки без уйныйбыз, кырыйда экран белән анда тәрҗемә барды. Синхрон тәрҗемә дип әйтим инде. Безнең уенны да карыйлар, алар тәрҗемәгә дә карап бардылар. Көләсе җирдә көләләр, җылы җирдә җыладылар. Ахырдан бик әйбәт итеп безне рәхмәт әйтеп кулда чаптылар. Афәрин. Шәһәргә килгәндә Һиндстан күпләр өчен ял итү урыны дип тә алырга кирәк. Ләкин ял итәрлекме Һиндстанда? Менә үзебезнең татарча белән чагыштырганда Һиндстан ничегрәк яши? Син Казан белән чагыштырасың килә инде. Гомумән Россия белән чагыштырасың килә. Ял итү җирләре бит инде ул Гоа дип әйтик, шулай без Гоада булмадык. Дәхли шәһәрендә булдык. Иң беренче килеп төшкәчтен дә без шәһәрдән башлыйбыз бит инде. Кеше бит инде тирә-якны карый башлый, ничегрәк икән монда үзенең торган җире, ватаны белән чагыштыра башлый. Беренче көнне бик авыр булды. Чөнки безне куркытып бетерделәр киткән вакытта, сезгә бик авыр булачак, анда бик шакшы, бик пычрак, кешеләре бик шундый пычраклар, ашы, нәрсә ашарсыз икән инде үзегез белән ашарга алып барыгыз, җаным, дип әйтә торган кеше иң беренче чиратта тамак ягын кайгырта. Шулай бит инде, элегелектән килгән әйбер инде ул тамак ягын кайгырта кеше. Ләкин менә бер көн җитте безгә теге адаптационный период дип әйтәләр бит әле урыслар. Ияләшер өчен, адәм баласы ул каягына илтеп тыксаң да ияләшә дигән менә миндә шундый фикер туды. Килеп төштек, пычрак инде. Аннан соң бер көн үтте, ул пычраклыкка игътибар да итми башлыйсың. Аннан соң кешеләрен, аның үзем бит инде артист булгач, кешеләрне өйрәнә башлыйсың. Урамнарын өйрәнә башлыйсың. Чынлап та безнең арабызда бик теге артистлар бит инде бик эмоциональ халык, шулай бит. Кайберәүләр бар инде. Ай, минем башым авырта башлады. Ай, минем башым, минем кайтып ятасым килә башлады. Без кая килдек? Нинди дөньяга электек без? Гомумән, дөрес әйттең, безнең Казан белән чагыштыра башладык. Ләкин нәрсәсе белән аерыла шәһәр һәм халкы? Менә кешеләрне excuse me sir дип кенә әйтәсең, ул сиңа сразу якты йөз белән борылар. Ярдәмчел димәк. Ярдәмчел. Аларның күңелләре гел ачык. Аларның теге английскилар белүе дә безнеке кебек кенә, ләкин без бер-беребезне бик яхшы аңладык. Ипилек тузлык, бик яхшы аңладык. Ризыкларына килгәндә бик зәһәр, бик острый дип әйтик инде урысча әйткәндә. Ләкин шул 1-2 көн җитә аларның ризыкларына ияләшер өчен. Шуннан соң алып килгән ризыкны ашамый да башладык. Ресторанга гына төшәбез дә, ризыклары бик арзан. Шәһәр пычрак, тормышы арзан дидек, ләкин иң шаккатыргы шәһәр
вакыйга дип тә әйтергә кирәк булсын. Дели ул Һиндстанның мәйетләрнең гәүдәләрен яндыру шәһәре урыны булып та тора. Чөнки кешенең башлангычы бар, ахыры бар. Бездә кешене җирләсәләр, анда яндыралар. Кеше гомер буе үзенең гәүдәсен яндырыр өчен утынга акча җыя. Бу әйбер дөресме дип Бездә дөресме? Делида түгел олмас, менә без Варанаси шәһәрендә Әй, булдык. Варанаси Варанаси, шәһәрендә шундый фикер туды миндә, менә Варанаси шәһәре аларның иң изге шәһәрләр. Менә бездә мөселманнарда алдык Мәккә, Мәдинә, бит шулай бит. Без да гомер буе акча җыябыз Мәккә, Мәдинәне күреп, ул таш тирәсендә әйләнер өчен. Дөрес әйттең, алар гомер буе акча җыялар шул утынга. Менә. Чөнки утын юк аларда, агач Юк, урманнар утын бар аларда, утынларда бик кыйбат. Чөнки яшәү рәвеше, аларда зарплата, хезмәт хакы дип әйтик инде бик арзан. Продукция бик арзан булса да, бик кыйбат дип әйтим инде. Дөрес әйтмәдем. Һәм аларда яндыралар менә шулай. Һәм Ганг буенда менә шул Варанаси Гхаты дип аталар да, Гхаты менә шул яндыру урыны Гхаты дип атала. Без анда төштек, Ганг буенда менә ярлылар, байлар, алар инде киемнәрен салып бетергәннәр, бер чүпрәк белән генә каплап, башларына чалмаларын киеп утыралар, алар үзләренең үлемнәрен көтеп утыралар шунда. Димәк ки, нәрсәдән чыгып әйтәм моны? Шул Ганг буенда алар җан тәслим кылалар икән дип әйтим инде, үләләр икән. Димәк, алар изгеләрдән санала инде. Менә шул. Ярлысы да, хәерлесе дә, байы да, шунда очраша. Барысы да Аллаһ Тәгалә каршына баралар. Ганг елгасы аша баралар. Исән мин кайтыгыз белән бик шатмын. Бүген инде без Уфа каласында беренче спектакльне башкарабыз. Уфага нинди спектакльләр барасыз? Уфага без премьер спектакльләрне алып барабыз. Алар арасында Миркәй белән Айсылу шаулап барган инде бездә Киләева спектакле. Тормышмы бу? Безнең инде белүебезчә Алтын маска. Да уйнадык бит инде күптән түгел. Менә нәтиҗәләрен көтәбез. Менә шул премьерный спектакльләрне алып барабыз. Безнең Уфада да тамашачыларыбыз, яраткан тамашачыларыбыз дип әйтим инде, Камал театрын яратучы тамашачылар зарыгып көтеп торалар дип ышанып калыйк. Сер итеп кенә әйтәм, Илнур укыган чакларда бик хисле җегет иде, бик хисле шәкерт иде, чөнки без бергә укыдык, белем алдык. Һәм аның иң беренче шигырьләренең берсе әлдә хәтерле, мин яраттым сине шашып, сөйдем, кирәк иде микән бу хисләр, бергә йөргән Кабан буйларында калды бары тик безнең эзләр. Мәхәббәткә һаман да шулай ук сабыйлар шашанасыңмы? Нишлектер инде олмас, хәзер ул анда шигырь язулар бетте. Ул бит инде бер период булып ала дип инде, гашык булу, ул вакытта бит инде хисле, бик хисле студент егетләр. Мәхәббәткә әле дә булса ышанам, мин гаиләмне яратам, үземнең сөйгән ярымны яратам дип әйтим, баламны яратам. Һәм күп кешеләргә дә мәхәббәт тапмаганнарга да, аларга да гомерлек мәхәббәтләрен табуларын теләп калам. Бик зур рәхмәт кунакка килгән өчен. Бүген Алла бирсә, Уфа шәһәрендәге спектакльләрдә күрешергә насыйп булсын. Әлегә сау булашабыз. Исән мин кайтыгыз белән тагы бер мәртәбә тәбриклибез. Театр елында читтин шук күптин күп уңышлар теләп калабыз. Хәзер монда сюжет куйсагыз да була. Кунак белән сау булашабыз.